1919 ел ахырында РСФСР халкы арасында надаллыкны бетерү турында махсус карар кабул ителә. 20 гасыр башында Казан губернасында билимле кешеләр саны 18%-тан артмый. 1921 елдан алып 1929 елга кадәр Татар Республикасының милли икътисад сәясәте мәгариф һәм фән өлкәсендә дә бик нык үзгәрә. Совет фән үстерүнең яңа системасын төзүдә дистәләрчә галимнәр актив катнаша. Алар арасында милләттәшләребез дә шактый. Моның хакта тулырак Таисырга 100 ел сәхифәсендә сөйләрбез. Бүген мин сезне Татарстанның яңа икътисади сәясәткә күчү чорындагы тормышы белән таныштыруны дәвам итәм. Алдагы чыгарылышта без иҗтимагый вәзгыятькә тукталган идек, бүген исә без мәгариф һәм фән тармагына тукталырбыз. 1905 елгы мәгълүматлар буенча русча белем алган татарлар саны 4% кына була. Ана телендә белемлелек күп мәртәбәләр югары тора. Республика төзелгәннән соң беренче елларда олылар өчен 6000 тирәсе мәктәп эшли. Биредә соңгы 5 елда 200 мең кеше язарга өйрәнә. 1927 елдан билимле кешеләр саны 1,5 тапкыр арта һәм Татарстан халкының 44%-ын тәшкил итә. Мәктәпләрдә барлык катлау балалары да укый ала. 1926 елда республикада 2000-нән артык башлангыч һәм урта мәктәп эшли. Шуларның яртысы татар мәктәпләре була. Югары уку йортларына керү дә шактый җиңеләя. Аларга беренче чиратта эшче крестьян балалары кабул ителә. Вузлар каршында эшчеләр факультетлары, рабфаклар төзелә. Татарстанда алар Казан университеты һәм Политехник институты каршында эшлиләр. Аннан кала татар эшчеләр факультеты да оештырыла. 1920 еллар башында Казанда берничә яңа уку йорты һәм фәнни тикшеренү институты ачыла. 1924-27 елларда Казандагы югары уку йортларын 2000-нән артык кеше тәмамлый. Фәндә беренче адымнарын химик Гыйлем Камай, тарихчылар Газиз Гобайдуллин, Михаил Худяков, геолог Евгений Тихвинская һәм башкалар ясый. Бик күп кенә танылган галимнәр 1923 елда төзелгән татар халкы тарихын өйрәнүче җәмгыять әгъзалары булып торалар. Худяков белән Гобайдуллинның тарих фәне өлкәсендәге казанышларын аерым билгеләп узарга кирәк. Совет галимнәре арасында алар беренчеләрдән булып татар халкы тормышының фаҗигале битләрен ача башлыйлар. Сүз Казан ханлыгы тарихы очерклары һәм татарлар тарихы дигән хезмәтләр турында бара. 1922 елның җәеннән Үзәк комитет карары белән башкача фикер йөртүчеләрне чит илгә сөрү башлана. 1928 елның июлендә Республика Совнаркомы Татарстанны өйрәнү җәмгыяте оештыру турында карар чыгара. Бу җәмгыять Тассыр районнары тарихын өйрәнү белән шөгыльләнә. Республикада махсус урта белем бирү системасы формалаша башлый. 1921-22 елларда Татарстанда 8 педагогия техникумы ачыла. Алар Казанда, Спаста, Алабугада һәм башка районнарда урнашалар. Киләсе тапшыруда без әлеге теманы дәвам итәрбез.